Мин акчаның бәясен беләм. Ул аны акча эшли дип уйлый, миңа да кирәк дип аның артыннан чаба. Мин бәреп үтерә алам. Сугышчылар бара. Алар алтын урдага киткәннәр. Аннан соң сугышканнар. Бу безнең мультфильм бу. Кайбер вакытта мин үземне итәм теге. Менә Роберт белән кемгә генә әйтсәң дә, о диләр. Бер кара үтерәләр газета белән. Менә шулай. Әй үтерәм менә мин аны. Җәмәгать, ниһаять без тапшыруыбызга гүзәл затларыбызны да чакыра башладык. Һәм инде безнең бүгенге кунагыбыз Татарстанның атказанган артисты Гөлназ Сафарова. Мин Роберт Исламов, бу тузга язган әңгәмә. Нәрсә дә булса кирип чыгара тиеш. Киттек. Сәлам. Нихәлләрдә? Гөлназ, беренче сорау сиңа. Нишләп иреңне күрсәтмисең син бер кешегә? Роберт кичәгенә әле Instagramda шулай язып яталар. Бу синең иреңме, койсы синең ирең. Кеше анда расследование үткәреп ята. Минем ирем фотога төшергә яратмый. Йо дип кенә әйтә. Мен селфи килеп дип кенә әйтә. Ул шуннан киттән чыкты, мине төшермә. Ярар, төшермә. Һәм бу ничектер шундый аны үзенә дә ошый башлады бу әйбер. Тагын мине сорыйлармы? Мин төшмим. Бу кемин белеп алды. Һәм ул бу комментарийларны укый көлә һәм барыбер төшмәячәкмен. Табышмак, әйме. Кем ул? Бармы ул? Дип кеше бит хашо дип әйтә башлады теге. Бармы соң ул аның дип. Umuman бармы? Бар, минем ирем, бар. Ну, безнең интервью килеп чыгачак, чөнки мин теге сораулар гына бирәм, барыбер Гөлназ җавап бирәм, тулаймый. Юк, Роберт, беренчедән мин сине беләм, икенчедән мин синең нинди фикерле икәнеңне беләм, һәм син мине яхшы беләсең, шул красивый сорауларны теге өстен-өстенә бирмисең, казып бирә аласың. Девалар, Девалар, шуңа күрә без бер-беребезне таныйбыз, аңлыйбыз дигәндәй. Казанда укыдың, Казан дәүләт университетын тәмамладың, журналистика факультетын. Татар журналистикасы мы? Татар журналистикасы. Татар журналистикасы. Гөлназ Сафарова бит инде, Гөлназ Әнисин, Гөлназ Хуҗабикә, Гөлназ Бала, Гөлназ Апа, Гөлназ Онук. Менә әйдә 5-се турында, 5 образ турында сөйләшеп алыйк. Гөлназ Әни ниндирәк ул? Мин аңлыйм, кыйын үзең турында сөйләргә, ләкин аңа да карамастан. Мен Роберт менә кыйын түгел. Кыйын түгелме? Юк. Ну, журналист буларак инде кыйын түгел. Сөйләле менә үзең. Гөлназ Әни нинди ул? Гөлназ Әни ул бик борчылучан. Борчылучан. Баласы өчен, әйме? Ләкин ни хәтлегенә орышса да баласын, ул барыбер аңа соңыннан ярар дип әйтмеш. Хуҗабикә, Гөлназ Хуҗабикә нинди? Һәм мин шуны аңладым, менә бер 22-24 яшьләремә хәтле мин гомумән пешерергә яратмыйм һәм пешермәячәкмен дип уйлыйм. Нәрсә инде ул менә ризык ашыйсың бит инде, үлмәс өчен ашыйсың, теге яшәр өчен ашыйсың. Культ түгел ул дип уйлыйм. Хәзер мин аңладым, аның үзенең бер дөньясы бар. Менә бу кухняның ризык пешерү, менә ул гаиләне туплап торучы бер элемент. Җыйнаучы элемент. Шуңа күрә мин хәзер шундый яратып ашарга пешерәм. Мин хәзер рецептларны беләм, мин экспериментлар яратам. Картая безнең Гөлназ. Бернинди уколларсыз, Роберт, уколларсыз. Бернинди анда ботоксларсыз. Менә Гөлназ алып баручы. Гөлназ алып баручы нинди ул? Гөлназ алып баручы ул шулай мин кеше буларак үземне әйтә алам, мин экспериментлардан курыкмыйм, мин ялгышлардан курыкмыйм. Һәм бу минем бөтен өлкәләргә кагылыр. Бала тәрбияләүме, ашарга пешерүме, димме? Яисә алып баруымы? Гомумән син экспериментлар яратасың инде. Синең креатив икәнен бөтенебез дә беләбез инде. Гәрчә мин үзем беләм инде. Син беләсең. Менә Гөлназ Бала. Гөлназ Бала нинди ул менә? Гөлназ Бала ул әтиәнең янында ниндирәксең? Элек ул гомумән тыңлаусыз иде. Very hard диләр. Ул ужас иде инде ул. Хәзер мин бик тыңлаучан. Мин әти-әниләрнең фатихасыннан башка, киңәшеннән башка ниндидер зур эшләргә тотынмыйм беркайчанда. Алло, әни, алло, әти. Минем әби әйтә инде, ул мине орыша да. Мин сиңа әйтәм. Син мине, ярар әби, ярар әби дип тыңлап торасың, бары үзеңнекен эшлисең бит син. Мин әйтәм, юк, мин тыңлыйм. Үз сүзле инде. Син үз сүзле. Кайбер вакытта мин үземне әйтәм, теге җитте. Гөлназ Апа. Кайгыртучан. Әйе. Минем өчен, минем туганнарым менә бу категория, алар минем өчен нидер
бик мөһим кешеләр, алар минем өчен балалар һаманда. Аларны рәнҗеткән кешеләрне бәреп үтерә алам. Шу вакытка ирешелгән иң зур уңышың синеңчә? Роберт, берсен генә шүпләп алып әйтә алмыйммы? Шулай да иң зур һәм бу дөньяда Аллага шөкер, мин моны эшләдем һәм бу минем бар дип әйтә торган әйберем, ул минем гаиләм. Карьерист? Юк, мин үземне карьерист дип санамыйм. Юк. Бар, син ирешәсең инде үзең теләгән диеңә. Ничектер шулай үзеннән зигермеш. Как говорится, под счастливой звездой родилась. Шунысы да бардыр. Шунысы бармы? Бар дип. Һәм матурлык? Ну, ансы да бар. Син матурлык өчен тугансың, матурлык өчен тугансың. Мин уйлыйм, мине бик күп җирләрдә беләләр дип. Мин уйлыйм гына түгел, мин моны беләм бит инде, Без аны үзебез әйтә алабыз, сине һәр кеше белә дигән. Мин беләсеңме, мин моңа шатланам. Кайбер артистлардан ишетергә туры килә. Мин каядыр барсам, анда мин таныйлар, мин күзлек киям, булайдыр капланам. Мин бер кашан ала әйтмим. Юк, әлбәттә, сине бит шушы халык танытты. Сине ул күтәреп алды. Ул сине кабул итмәгән булса, син күзлек киеп, менә шундый кепка киеп йөри алмассың, мин булайдыр, белме? Ләкин миңа кеше ошамый икән. Менә ул килеп басырган ким бу кашыма. Менә ошамый. Менә мин инде энергетикасын тоям аның нәрсәме, менә мин кешене тоям. Ним бар шундый бер момент, әйме? Мин кешегә ярарга дип, кешегә ошарга тырышып сөйләшмим. Менә теге ярар инде бу мине яхшы дип беләсең, мин алам да борылып кына куям. Мин сөйләшәсем килми икән, мин сөйләшмим. Балачакта син кем булырга хыяллана идең? Иң кечерәк чакларда дип әйтик инде, ул 7нче сыйныфта рәхәтле мин табиб булырга хыяллана. Табиб менә врач. Аның ниндер теге тылсымы белән кеше бит терелеп китәргә мөмкин, ул операция, ул эшли, ул бөтен күңелен биреп эшли, һәм ул тормышларны коткарып кала. Һәм мин менә шулай, мин дә шулай булырмын, һәм мин күпме кешегә файда китерермен, һәм күпме кешенең гомерен саклап калырмын дип, нәкъ менә операциялар ясау турында хыялланадыр мин. Нәкъ менә мөһим кешенең тормышын ялгап җибәрү турында. Син менә Иван Голунов, әйме, ситуациясе артыннан күзәттеңме? Күзәттем. Менә халыкның бергәләшеп, әйме, гаделсезлеккә каршы чыкканын, әйме. Һәм җиңгәнен. Һәм җиңгәнен, иң мөһиме шул. Менә безнең Татарстанда, гомумән, татар журналистлары арасында шундый профессионаллар бармы? Әлбәттә. Син аларны әйтә аласыңмы? Әлбәттә, профессионаллар бар. Иң беренчедән ул минем әтием. Мин Назым Сәфәров, ул гомере буе дөрестлек өчен көрәште һәм үз сүзен әйтергә курыкмый да, әйме? Минем өчен иң көчле журналистлар булып тагын мин саныйм Илшат Юнусович Әминовны. Теле телгә йокмый, акыллы, эрудит журналист. Тагын мин Риман Гыйлемхановны аерып әйтә алам, әйме? Аның язмалары көчле журналист. Рәшит Минхажев. Телевизион журналистларга килсәк, ул Фирдус Гыймылдинов, Данил Сәфәров. Соны китсәк бар безнең Татарстанда көчле журналистлар. Моннан син бар дисең, дәйме аларга? Безнең буыннан соң, менә безнең буын, әйме? Безнең буыннан соң андый журналистлар бик сирәгәйде. Кимеде. Кая алар? Мин гомумән язучы журналистларны, хәзер яхшы язучы журналистларны бик сирәк очратам. Татар журналистикасы ул кайдыр менә оска тәгәрәгән, әйме, менә. Бармы анда ичендә ни? Фикер менә. Менә даже беләсең, оска тәгәрәгән, ул бәлки менә син дөрес әйттең, язу һөнәрлеге юк. Язу һөнәрлеге юк. Юкмы? Карыны Менә карале, аннан ничек чыгарга, ул кризистан ничек чыгарга? Укытырга, белем бирергә, һәм гомумән турга. Һәм гомумән беләсеңме, хәзер журналистлар да менә бу журналистлар дип әйтәм инде, язучылар, алар кешегә ярарга тырышалар. Ягъни, мәсәлән, шул ук күбрәк артистлар турында язалар. Шундый җиңелчә мәгълүмат бирүчеләр. Мәсәлән, Фирдус Җамаев җырлаган, анда кем Ланда Нигъмәтҗанова 3нче баласын тапкан, Лилия Муллагалиев 4нчесен тапкан. Менә шундыйрак. Ни дип әйтик, шундыйрак дулкында язалар, әйме? Ниндер проблема аналитиканы кузгатып, алар ниндер проблема турында яза башласалар, халык аны аңламас, бәлким чынлап да аңламыйдыр. Менә без Рөстәм белән дә бу темага сөйләшкәнебез бар. Халык андый темаларны хәтта интернетка куясың, караулар аз. Менә кемнеңдер 5нче бала тапканын кеше егылып китеп укый. Һәм криминал. Элегелектән кызыгый халыкка. Перехват шуңа күрә бит инде иң зур рейтинглы тапшырулар. Шулай дөрес. Менә күпләребез әйме ТНВга яңа җитәкче кирәк диләр, әйме? Имеш,
Илшат Аминов тулайым парламентка китәчәк инде, парламент эшләрен алып барачак инде гомумән. Дип сөйлиләр, әйе. Синеңчә, ТНВ белән кем җитәкчелек итә ала? Бармы андый кешеләр менә? Мен бу сорауга кем менә шушы дип җавап бирә алмыйм. Беренчедән, Илшат Юнуш үзерендә дип әйтәсем килә, чөнки татар җанлы, акыллы, фикерле һәм бар стратеглар алар аз. Дөрес әйтергә кирәк, әйме? Менә хәзер әгәр дә кырдан алып килеп торсаң, хәзер бит инде күп җирләрдә җитәкчелектәр менеджерлар дип әйтик менә. Ягъни алар бу өлкәдә эшләмиләр, ләкин яхшы җитәкчеләр. Алар схеманы беләләр, аларында акчаны ничек урнаштырасын беләләр, алар ничек теге кешене эшләтәсен беләләр, ләкин алар үзләре бу өлкәдә белмиләр. Менә андый кеше телевидение һәм сәнгать өлкәсендә андый кеше бик булырга тиеш түгел дигән фикердә мин. Чөнки менә Илшат Юнуш мәсәлән үзе журналист, әйме? Ул моны эштән белә. Ул ничек эшлисен белә һәм ул журналистларны белә. Ул сәнгать, иҗат кешеләр белән ничек үзен тотасын белә. Менә бу кеше белән эшли белә. Ничек момент кеше белән эшли белгән түгел, менә бу һөнәрне белү бу. Һәм шушы өлкәдә эшләү үзендә. Менә бу кичкенә генә ничеклек ул бик зур әһәмияткә ия. Димәк, психолог та инде. Монда минемчә яшь эшләргә кеше ташып тора торган, бу системаны эштән белүче һәм җитәкчелектә итә ала торган кеше булырга тиеш. Хатын-кызмы, ир-атмы мөһим түгел минемчә. Менә хатын-кыз алып баручы. Кыенмы вообще эшләү? Аның спецификасы нәрсәдә? Кыен, авыррак ир-атларга караганда. Ир-ат алып баручыларны күбрәк яраталар. Алга таба дәвам итәбез. Күрәләр, син инде безнең татар эстрадасының бер өлеше, әйме? Менә 5 елдан соң ниндирәк булыр микән? Һәм кайсы якка үзгәрер? 5 елдан соң булар дип сорыйсың, Әйтә, 5 елда булмасын, 10 елдан булсын, әйдәме? Син чит эстрадасын кара. Шуны менә шул килеп җитәчәк. Алга берсе. Менә рус эстрадасы килеп җитте безгә. Түгел, бездә әле шоу. Әлегә, әйме? Әле шоуга да барып җитмәдек инде без. Әкрен генә кайберәүләр барып җиттеләр, әйме? Менә халыкка шушы эндер күбрәк тегендә тарталар юрганны, әйме? Алар ялгышалар. Менә бу җырчылар ялгышалар, барыбер индивидуаль булырга тиеш. Икенче индивидуаль була алмый. Икенче Фирдус Тимаев була алмый. Була алмый, аларны хагылы кабул итте. Син әзрәк кенә үзгәрт, әзрәк кенә икенче бул. Ләкин күпчелек кешедә менә ул аны күрде, ул аның уңышын күрде, ул аны акча эшли дип уйлый, миңа да кирәк дип аның артыннан чаба. Менә бу бик үк дөрес эш түгел. Менә Захаров белән Зафар Хайретдинов, әйме? Менә син бу шул гүзәл раза элдингрей башта, әйме? Бу низакта кем өчен син, кем яклы бара? Әйтә аласыңмы син? Монда беләсезме? Мин монда шулай анализ ясый алмыйм. Чөнки мин моның эшке моментларын белмим. Менә халык нәрсә эшли? Карый да Вадим язган хайван Зөфәр дигән, Зөфәр әйткән, юк, Вадим хайван акча түләмәде дигән. Һәм монда китте симпатия. Вадим яхшы, юк, Зөфәр яхшы. Ник акча алган улыннан, ник моңа ул акча биргән? Анда кемдер там, менә без бит белмибез. Монда бар хукук дигән әйбер шулай. Монда бар договор дигән әйбер, әйме? Һәрбер җырчы теләйме, ул теләйме, ул акчасын бирергә рәбит. Ул шушы договор буенча эшли. Минемчә, монда теге без генә кычкырып хәл итәргә тиеш түгел, монда, белмим, суд хәл итәргә тиеш. Белмим, әйтә алмыйм алар арасындагы низакны, чөнки монда бик күп нечкәлекләр бар. Бик күп нечкәлекләр бар. Шуңа күрә без нейтраль, әйме бу якта. Мин нейтраль монда. Бәлки күзәтәбез. Әйтәм, компетентлы органнар аңлатып күрсәткәннән соң мин үземнең фикеремне әйтә алачам. Кара әле, бу чынлап та шулай икән бит дип. Аха, монда акчаны урлаганнар икән бит дип, яисә ой, урламаганнар дип дөрес икән дип, әйме? Ялгышмасам, ТНВның бюджеты елына, әйме? 500 миллион сум. Шулаймы? Кара әле, ләкин аның сыйфаты, контенты, мин тапшыруыннан тыш инде әлбәттә. Ничектер менә представлять лучше дисез? Конечно, как-то вот менә шундыйрак барыбер. Вот син ничек үзең уйлыйсың? Мин моңа берендә бәя бирә алмыйм, Роберт, чөнки мин телевидение өлкәсендә эшләгән кеше буларак уйлыйм. Син 500 миллион дидең, әйме? Әгәр дә хәзер без моны шык тиз генә по полочкам дип әйтик, урнаштырып чыксак, әйме? Кистәләр буенча урнаштырып чыксак, бу 500 миллион кирип китәчәк, Роберт. Шунда. Тапшыруларга. Чөнки сыйфатлы тапшыру эшләү ул бик кыйбаттыр.
бик кыйбаттыра. Кешеләр теге уйлыйлар, нәрсә инде, алдын камера төшердең. Юк, ул камераларның, ул техниканың кыйбатлыгы беренчедән. Аларны яңартып торырга кирәк, әйме? Ул штатны тоту. Син беләсеңме, Яңа гасыр телеканалында ничә кеше эшли? 700-дән артык кеше. 700-дән артык. 700-дән артык. Ул штат. Аерым реклама өчен җавап бирүчеләр, аерым монтаж өчен җавап бирүчеләр, аерым режиссерлар, аерым студия өчен җавап бирүчеләр, микрофон өчен җавап бирүчеләр. Һәрбер кешенең үз остасы булырга тиеш бит. Дөрес түгел ул, син микрофон эләсең, син видео куясың, син нәрсә шундый заманга китеп барабыз, әйме? Шуңа күрә мин телевидение бу акчалар кая дигән сорауга минемчә менә җавап биреп һәм аларның барысын да аңлатып биреп була дип уйлыйм. Ләкин мин менә якынча әйтә алам, журналист буларак, әйме? Бер тапшыруның бәясе, мәсәлән, 40 минутлык тапшыру дип алыйк инде, 50 меңнән дә ким түгел. Мин дә шулай менә ТНВ-дан бар, тик ретро-концертлар карыйм, спорт чаралары төрле Макбарсны һәм мин тапшыруын карыйм. Син моны әйтмәгән булса. Ярый, менә Шаян ТВ-га чыбалыйк әле, әйме? Шаян ТВ битендә аңа теге күп өметләр багладылар, әйме, менә теге ул битендә татар телен үстерүдә шундый бер баскыч, әйме? Ныклы бер баскыч инде, әйме, балалардан башлап. Синеңчә ул үз эшен үтиме? Менә Роберт кызганычка каршы мин бу сорауга җавап бирә алмыйм. Ни өчен? Чөнки минем караганым юк. Юкмы? Шаян ТВ карап торырга вакытым юк. Балаң карыймы? Айдан? Юк, карамый. Юкмы? Юк, карамый, чөнки минемчә, әзрәк кенә мин үзгәрешләр кертергән, анда берничә тапкыр гына. Менә шул кирәк. Мин берничә тапкыр гына күзәтеп алган. Бар, шуңа күрә мин тулы анализ ясый алмыйм. Аңлашыла. Ләкин син бит барыбер теге үзгәрешләрне яхшылыкка гына кертәсең инде, барыбер, әйме? Шулай бит. Нәрсә менә үзгәртерең, мәсәлән, нәрсә әйтерең? Әзрәк заманчарак кирәктер дип уйлыйм. Заманчарак һәм үзебезнең мультфильмнарны чыгарырга кирәк, теге тәрҗемәләр генә түгелдер, әйме? Тәрҗемәләр генә түгел. Менә үзебезнең мультфильмнар чыгып алды бит ул бер юлы. Бар. Мин нидер бер мультфильмга эләктем, әйме? Ой, андый мультфильмны мин русчасында карамыйм. Шундый мультфильм тәрҗемә иткәннәр, әйме? Анда теге кагаз генә геройлар кебек, шундый син белмим мультфильм исемендә сугышчылар бара. Алар Алтын Урдага киткәннәр. Аннан соң сугышканнар. Бу безнең мультфильм бу. Безнең мультфильм түгел, тәрҗемә иткәннәр. Бу иң иске мультфильмны алып тәрҗемә иткәннәр. Мин балай та дисәсем бу телемнән куялы икенчесен. Бит формаль барыбер татар радиосында эшләмисең инде, шул күренеп кенә аласың инде, әйме? Бер тапшыру. Син татар радиосының Voice. Бик күп клиентлар, бик күп заказчиклар минем тавышын сорыйлар, хатын-кыз тавышын. Инде мин әйтер, без Гөлназны бирә алмыйбыз, инде бөтен реклама аның тавышы белән. Юк, без түлибез, Гөлназның тавышы булсын. Миңа кайбер артистлар, мин бөтен артистларның да рекламаларын озвучивать итмим. Сойлап алам. Шулай ук, алар миңа әйтер, 2 ләтә түлибез, 3 ләтә түлибез, озвучить итим, акчадан да тормый бит, эшеме? Ләкин миңа приятно, мин үз максатыма ирешә алдым. Татарларга, әйме? Татарларга кайсы шәхесне үрнәк итеп куяр идең? Менә Тукайлардан, Җәлилләрдән тыш, әйме? Минем өчен Роберт, әйме, барыбер менә карап, сокланып карале, менә мондагы акыл, мондагы тәҗрибә, мондагы рухи байлык, иман дип менә шулай карап, ак бабай дип карап сокланып торган кешем, ул Минтимер Шәрипов Шәймиев. Менә Роберт белән кемгә генә әйтсәң дә, о диләр. Бер генә кешедән дә минем дип әйткәнне ишеткәнмен. Бер генә кеше. Чөнки ул менә бу образ ул, әйме? Йомшак бабай. Агаби. Ак бабай. Менә матур әйттең, менә бабай. Йомшак, Енекинең агабие кебек. Ак бабай. Инстаграмга күчеп алыйк әле. Син язучылар да бар, кыланчык, туда-сюда, син монда карара. Бу хейтерлар инде, әйме? Мин аларны хейтерлар. Син алар белән ничек көрәшәсең? Мин алар белән көрәш, Роберт, мин менә шундый яшькә җиттем дип әйтәм инде, әйме? Элек мин теге кайнап чыга дидем. Син, үзең, менә шулай. Акчаны күп эшли ул фәлән, ул тегә. Дидем, бар, кит моннан. Шибен biz үтерәләр газета белән, менә шулай. Үтерәм мин аны. Алга таба дәвам итәбез. Менә Инстаграмда еш торасың, барыбер, әйме, күрәбез инде. Бармы үзеңнең яраткан блогерларың? Собчакны күзәтәм. Миңа ошый, аның сатирасы ошый миңа. Постлары ошый. Постларын миңа. Ул теге бәреп әйтми,
ол шындай матур итеп кенә әйтеп куя, кешенең күтенә утырта ала. Колка. Познерны бик яратып укыйм. Юк, татарлардан Рөстәм Исхаковның мин яратам, ул шундый истәлекле итеп яза, аңлатып барысын менә шунда булай булды. Рөстәм Исхакый. Рөстәм Исхакый. Теге җырчыларның кайда нәрсә, без бүгін Күкмарада, без бүгін Алабугадаларны мин үтәм туйдым алардан, бөтен шулай. Ну, алар молодцы инде, алар язалар, алар теге афиша кирәк бит, без бүгін тегендә. Мин аларны беренче дә гаепләмим. Теге кызык түгел дип кенә әйтәм минем өчен. Карале, алга таба дәвам итәбез. Бу инде безнең традицион сорауларның әйме. Айна күпме аласың? 30 меңгә яшәп була икән. Без аңладык. Мин моны әйтмим, ләкин мин шунысын әйтә алам, мин акчаны эшлим. Һәм мин аны эшләп табам. Эшләп табам. Теге уйлыйлар, теге алып баругына дип, алып баругына дип ул төнләрен сценарийлар язу. Син инде беләсең. Менә бу акчаның ничек табылганын. Мин акчаның бәясен беләм. Мин үземнең исемем өчен, үземнең рейтингым өчен бик күп эшләдем, һәм бик күп бушка да эшләдем. Син моны беләсең, Роберт, бик күп чараларны да алып бардым. Иң беренче кеше үзен күрсәтергә тиеш, исбатларга тиеш, үзенең яхшы икән, үзенең сыйфатлы икәнлеген. Сначала ты работаешь на имя, а потом имя работает на тебя. Дөрес, шуңа күрә. Но ләкин барыбер мин әйтә алам, төп керемне безнең гаиләдә, төп керем безнең гаиләдә иремнән. Нинди машинада йөрисең син? Беләсеңме, ни өчен әйтмим мин моны, Роберт, әйме? Чөнки бар шундый кешеләр, мин шаккаттым, директорга язып, без сезнең машинаны барып беләчәкбез. Мин синең номерыңны барып беләчәкмен. Мин синең кая торганыңны барып беләчәкмен. Ни өчен дип сорыйм мин, һәм җавап бирмиләр. Һәм менә бу мине нидер шиккә сала. Ни өчен минем шулай машинаны белергә тилеләр? Йөрим бер машинада, бик кыйбатлы түгел минем машинам, бик арзанлы да түгел минем машинам. Но җәмәгать, мин әйтәм, монда юк түгел инде. Ford Focus'та йөри. Мин әйтәм үземә, номер 345. Все булды. Менә татар халкына, әйме? Нәрсәләр теләр идең син? Татар халкына мин сабырлык теләр идем. Әзрәк кенә кыюлык теләр идем. Гел басылып кына тормасыннар иде, әйме? Үз сүзебезне әйтә белергә кирәк. Үз позициябезне саклый белергә кирәк. Менә халык ул бик зур көчкә ия. Менә без әйтәбез, нәрсә эшли алабыз инде без бит күп җәмәгать, без бит күп. Мин үзем генә бер нәрсә эшләм. Роберт үзе генә бер нәрсә эшләм. Шуңа күрә без үзебез ышанган бер кеше мул ничәмә кешене өскә күтәреп дип әйтик менә, әйме? Бер зур көч булып, бергә атларга, бергә барырга һәм бу проблемаларны бергә бетерергә тиешбез. Бу нокта булды. Бу нокта булды. Бу мощный нокта булды. Рәхмәт Гөлназ сиңа.